Татарстан вице-премьері ауыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Жаббаров Буа районында игеннәрне урып җыюның барышын, терлекчелектәге эшләрнең торышын, авылга ярдәм итү программаларының ничек гамәлгә ашырылуын бәяләде. Башта ул берничә крестьян фермер хуҗалыгында булды. Терлекләргә кышка азык әзерләү белән кызыксынды, ашлык саклау складларын Шәйхәттаров хуҗалыгында балаларны тукландыру өчен кулланыла торган мал ите җитештерүне карады. Авангард хуҗалыгында министрга яңа төзелә торган сөтчелек комплексын күрсәттеләр. Районда бөртекле һәм кузаклы культуралар барлык мәйданның 80%-тан артыгында җыеп алынган. Хәзер уҗымнарны чәчүгә әзерлек бара. Республика кырларында урак дәвам итә. 77% мәйданда бөртек җыеп алынган. Буа районының Авангард хуҗалыгында республикада беренчеләрдән булып уракны тәмамладылар. Коры һава шартларында планлаштырылган кадәр уңыш җыеп алмасалар да, игенчеләр үз эшләрен зур җаваплылык белән башкарып чыкты. Хәзер төп игътибар көзге чәчүне уңышлы үткәрү, башка культураларны югалтуларсыз җыеп алу. Авангард хуҗалыгының исеме җисеменә бик тә туры килә. Ул һәр чак алдынгылар рәтендә. Язын чәчүне иң беренче булып тәмамлаганнар иде. Мотор итеп сабан туен уздырдылар. 17 мең гектарда уракта да беренче булып төгәлләделәр. Ел бик авыр килде. 16 апрельдән бирле яңгырлар яумады. Уңыш узган елга караганда 2 тапкырга кимрәк булса да, будайның сыйфаты бик яхшы. Безнең барысы 6500 гектар мәйданда азимы культуралар, алардан 20-22 центнер çıktı, burçak kulturası 16, yarı pişinsadan 20 центнер çıktı, yaşminen 26 центнер көлемінде уртача уңыш çıktı. Şunu da aytara керек, bu yıl bizning hava şartlары уңайсыз булуга карамастан, biz удобрениялар белән бик вакытында эшләдек дип әйтергә кирәк. Һәм листопад күренке эшләрен вакытында башкарып чыктык. Сәгать механизмы кебек төгәл эшләделәр. Техниканы вакытында әзерләделәр. Басуларда 32 экипаж эшләде. Шуларның 8-е гаилә экипажлары. Дмитрий Сидоров көнгә 15 бункер бөртек суктырып алган. Дмитрий Сидоровның әтисе, абыйсы да комбайнчы булып эшләгән. Хәзер үзенең улы да ярдәмчесе буларак уракта катнашкан. Работается очень интересно. Все-таки как помощь отцу. Не скучно, весело, многие помогают. От начала до конца, с первых дней уборки до последнего дня ждет. Интересно все-таки мальчишкой. Все мы такие были. Тоже так же начинали с 11-12 лет помощником комбайнера отца уже. Рәдис Тәхфатулов берничә ел инде урып җыюда хатыны белән бергә эшли. Быел башаклар аз булуга карамастан, уракны сыйфатлы һәм югалтуларсыз башкарып чыктылар. Эшлибез инде моны икенче сезонда уже хатын белән эшлибез. Шул былтыргы саналыбызча үзебезнең моны гаиләгә кергән акча 500 меңгә хәтле акча кердек. Үзебезнең семьяга гына инде үзебезгә генә. Гадәттәгечә, иң яхшы механизаторлар күп ашы суктырган өчен акчалата премияны кырда угала. Рәхмәт. Бөртекләрдән тыш кукуруз, соя, борчак һәм шикәр чигәдерендә җыеп аласы бар. Көзге чәчү кампаниясенә барысы да әзер. Киләсе ел уңышына 1 гектарга 130 килограмм тәэсир итүче матдә тупланган. Белгечләр фикеренчә, бу киләчәктә мул уңыш үстерүнең нигезе булып тора. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Ленар Хәбибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Буа районы.